Әтисе бу Мансурлар гаиләсе түгелме? Әйе шулар, безнең элекке күршеләребез. Алар белән бик дус яшәгән идек. Бер-беребезгә кунакка йөрдек, бәйрәмнәрне бергә үткәрдек. Мансур бик кызыклы кеше ул. Күп укый, күп белә. Хатынның исеме Галиямы әле? Әйе, Галия. Ә кызлары Камилә. Әйе, ул бит Кәримнең беренче мәхәббәте. Кызына да шундый исем кушты бит. Камилә Кәримнән 4 яшькә олы. Кәрим аңа энесе кебек кенә иде. Һәр вакыт бергә уйнадылар. Камилә хәзер Башкортстанда яши, шунда кияүгә чыккан. Әнисә, син дустым Хәмитне хәтерлисеңме? Әйе, сез бергә эшләдегез бит. Безгә килгәне дә бар иде. Ул бик акыллы, чибәр кеше. Кызганыч, ул гаиләсез аерылган. Балалары бармы? Юк, балалары юк иде. Булар Сания апа белән Хафиз абыймы? Нинди яшьләр. Хәзер улыгайдылар шул инде. Әйе, гомер үтә, балалар үсә, без картаябыз.